Үз-үзеңне җиңсәң генә шушындый зур җиңүләргә ирешеп була. Инде медальләргә килгәндә инде алар миңа барысы да бик нык кадерле. Һәрберсен дә кадерләп саклыймын. Иң беренче инде ул менә район, республика, Идел буе федераль округлары, Россия чемпионатлары һәм дөнья белән Европалар инде. Иң беренче булып менә Татарстан беренчелегендә минем шушы зур медалем булды. Иң беренче урын алгачтан күңелем Татарстанда. Кемнәр арасында? Үземнең яшьтәшләр арасында, 17-18 яшьләр арасында. Ничәнче елда иде ул? Бу безнең Язылган монда. 2009-да. Иң беренче 2009-да. Бу минем өчен зур җиңү булды. Шуннан инде башланып китте барсы да. Канатландырдымы сине шул җиңү? Әлбәттә. Калмадым, кара бу кызлар эше түгел икән бит монда. Кырыс шартлар икән монда күп тренировка кирәк икән дип калмадым. Киресенчә миңа тагында кызык булып китте, тагында көч, дәрт бирде. Инде аннан соң шунда җиңгәчтән Идел буе федераль округында шулай беренче урын алдым үземнең яшьтәшләр арасында менә. Аннан соң инде аннан узгачтан Россиядә Брянск шәһәрендә үтте безнең Россия чемпионаты. Аннан 2 медаль алып кайтып. Беренче урын алдым. 2 беренче урынна ие. Берсе зурлар арасына кердем, берсе үземнең яшьтәшләр арасына кердем. Анда беренче урын алып, мастер спорта исемен үтәдем инде. Аннан соң инде Россиядән отбор узгачтан мин Европа чемпионатында катнашу хукукы булды. Бу безнең Турциянең Кемер шәһәрендә үтте. Анда бер алтын, бер көмеш белән кайттым инде мин. Төркиядә ничәнче елда үтте? 11 елда. 2 тапкыр Россия чемпионы булдым, 1 Европа чемпионы, 2 призер Европы. Мосы инде менә күптән түгел генә шушы елның Польшадан алып кайттым. Бронза. Бразилиядә Сан-Паулу шәһәрендә дөнья чемпионаты булды. Анда үземнең көчемне сынап кайттым. Сентябрьдә генә булган. Күптән түгел генә ие. Каян башланган иде менә бу шөгыль? Менә бу спорт төренә мәхәббәт димез, шушы талантны ачу, сәләтне ачу. Иң беренче булып мәхәббәт уятучы бу Гүзәл апам. Иң беренче булып ул аның да шөгыльләнә башлады. Мәктәп елларында, район ярышларында гел беренче урын алып кайткачтан мин дә кызыга идем менә аның. Гүзәл апам. Синең бер туган апаң? Бер туган апам. Гүзәл апам ие. Ул зур җиңүләр белән кайткач мин дә кызыга идем менә аның кебек булырга дип. Һәм инде бит инде авыл балалары бит алар яшьтән чыгып килә. Җәен пишән ю, пишән ташу, бал кортлары карау, кар кыру эшләреннән бер дә куркып тормак. Барсын да эшләдек. Хәтта инде менә идә яхшы заллар белән рәттән әтием ясаган арм спорт стиле дә бар. Бу әтиң ясаган? Әйе, әтием ясаган. Төрле җиһазлар сатып алабыз барсында. Аеруча зур рәхмәтемне белдерәсем килә әнием белән әтиемә, апама. Мин әтисе Әнвәр балам иде. Мишан. Хәзер буенча мин урманчы идем. Башта техникум бетердем Лобянда. Аннан соң яшьләрдә бетердем политехник институт. Шоулда тудым. Шунда эшләдем. Хәзерге көндә пока эшләмим. Умартачы дигән шәһәрдә. Мин Миләүшәнең әнисе булам, Рошин исемле. Мин үзем һөнәр буенча укытучы. Шушы кичек мәктәбендә химия, биология укытам. Һәр 25 ел. Безнең 2 кызыбыз бар. Улы кызыбыз Казанда укый. Казан дәүләт хәзердә ПФО дибез. 5нче курсын тәмамлый. Һөнәре буенча булачак филолог, историк. Инде кызыбыз Миләүшә быел 11нче сыйныфта, соңгы елы. Ничек кызлар шушы спорт белән шөгыльләнә башлады? Бу яшь вакытта үзем дә мин спортны бик нык яраттым. Гер белән шөгыльләнәм, штанга белән шөгыльләнәм. Наверное, мин дә теге этәргәч биргәнмендер инде. И аннан соң аның апасы шөгыльләнде. Арм спорт белән. Шул апасыннан кызыгып, ул шул спорт төренә кирип китте инде. Хәзер апасы шөгыльләнәме соң? Апасы һәр шөгыльләнә Казанда. Казанда катнаша Казан чемпионатында. Анда да Аллага шул приз урыннан алып килә. Кайсы менә күбрәк мәйданга чыкты? Ил күләменә, дөнья күләменә? Дөнья күләменә Миләүшәбез чыкты. Ул кичкенәрәк булса да, башта апасы кайтып ярышларда башта апасы зурап ул катнаша иде. Апасы медальләр белән кайтып кергәчтән, апасының медален грамоталантып, әйләндереп карый, мин дә шушылар алсам иде дип шундый хыялы бар иде. 5нче класс, 6нчы класстан ук ярышка керә башлады. Ну аны башта яшь булу сәбәпле ярышка китәселәр килмәделәр. Беренче тапкыр Казан Татарстан чемпионатына барган вакытта яшен кичкенә көтмибез диделәр. Без икебез ата-ана буларак
язып җибәрдек үзебездән рөхсәт кәгазе, что без аның ярышларга керүенә рөхсәт дип. Андый-мондый травма булса да. Аллаһка шөкер, ул елны чемпион булып кайтты. Әйе, Татарстан чемпионы булып кайтты. И шуннан соң инде аның күңеле үсте. Һәр вакыт катнаша. Нигә? Үҗәтлекме, тырышлыкмы, менә ничек ул үзендә сез әйткән ихтияр көчен Ихтияр көче дә дөрес. әзерләде, туплады дисәң, булдырды. Ул үзенең максатын теге үтәргә тырышты. Менә уйлаган икән, ул аны обязательно эшләймен дисә, эшләргә тырышты инде. Иртә тордымы, ул ничек күнегүләр ясады, сездән сорадымы? Ну, авыл булгачтан авылда эш күп. Безнең кызларыбыз ой икесе дә авыл эшеннән тартынмыйлар. Кирәк икән алар миңа башлар сыер савалар. Бергә безнең кортларыбыз күп корт карыйлар. Алар кортлардан курыкмыйлар һәр вакытта да. И авылда печән исте булса да, печән җыюда, бакча казу, алар бер эшләрендә дә кимләр. Шул бәлки шуларның да роли бардыр. Авылда тырышып үскәнекләр. Безнең семьяда теге малай булу уже юксындырмый. Булар безне заменяйтеләр малайларында. Алар безгә малай да Кызда, әйе. Спорт бетінде ул куркакларны яратмый. Спортта иң беренче очракта алдыңа максат куеп, шуның буенча алга барырга кирәк. Үз-үзеңне җиңсәң генә, ялкаулыгыңны, үз эшеңдә эшләсәң генә барсында зур җиңүләргә ирешеп була. Һәм инде күпчелек менә күнекмәләр, упражнениялар белән өстәлдә эшлимен. Апам кайтса, апам белән бергә эшлибез инде өстәлдә. Мондый вакытларда әтием белән, инде өстәмә инде Әгәрҗәнең спорт мәктәбенә йөрибез инде. Үзеңә ничек кирәк, регуляр итәргә була. Менә шул эшләргә була. Бу кайсы мускулларына гына? Бу кулларга, кисларга, бармакларга бик нык яхшы. Менә шундый хәрәкәтләр ясый. Әйе, төрлечә эшләргә була, менә булай эшләргә дә була. Булай да. Ул көрәшендә катнашучыларның кайсы мускулларына үсәргә тиеш, көчле булырга тиеш? Аеруча инде физический подготовка булырга тиеш кешедә. Бөтен яктан да ул әзер булырга тиеш. Ягъни кулда гына көч булырга тиеш, гәүдә. Бөтен җирдә булырга тиеш, әйе. Менә монысы бар. Монысы инде булай эш. Монысы беләкләргә бик нык җайлы менә. Моны беләкләр белән күнгәч егетләр. Киресенчә көрәшеп кенә карыйбыз диләр. Менә монысы кисларга менә. Кысарга да була менә. Кысар. Әйе, алай да эшләймен менә. Бармаклар көчле булырга тиеш. Бармаклар көчле булырга тиеш, әлбәттә. Менә нәрсә кай вакыт кисәк тартып алалар, ул дөрес алынмы? Нигә? Тик башлауга тиз генә нитеп алмакчы булалар, биреп алмакчы булалар гадәти көрәшләрдә, ярышларда. Һәрбер кеше бит инде үзенчә эләктереп калырга тиеш. Җиңәргә тиеш бит инде. Кем ничек җиңала, шулай үзенең һәрбер кешенең үз сыры булырга тиеш. Ләкин аерым аның правилалары бар, һәрбер кеше аны үзенчә белә. Ләкин инде күпенче дәрәҗәдә аның аерым бер ничек дип әйтим инде, русча әйткәндә мерасы бар аның. Менә. Шу кешне истәгән менә. Шу кеш бу монысы әтием ясады. Минем өчен әйттем бит менә. Яхшы заллар белән рәттән әтиемнең өстәле тора, үзе ясады. Менә кисларга бик шәп менә монда хәрәкәт менә. Бармакларга менә тоту өчен. Син буларак күнегә биткән соң инде син авырлыгын тыймый да. Җиңелрәк булса инде арттырасың.